Альберт абыйның ишек алдына аяк атлау белән биредә уңган кешеләрнең яшәвен күрәсең. Бакчада рәт-рәт итеп утыртылган кишер, суган, чөгендер түтәлләрен әйтерсең җип тартып тигезләгәннәр. Әгәр дә шу бүленә басып торса, аның бер моторлыгы да калмый. Әнә күреп торасы, бөтенесе рәт белән генә тезелеп тора. Ана икенче сәбәбе бар, шу бүлене bütün oşunu alıp bitirer. Альберт абый универсаль шәхес. Болта остасы да, рәссам да, бакчачы да, укытучы да, инженер да ул. Иң беренче без агач утырту белән башладык. Агачны ярат утырта бит инде бар. Но бергә утыртабыз инде. Агач утыртудан башланды. Аннан инде моторлык өчен шешәк кирәк инде. Менә бордюрлар ясап, менә специально шешәк утырта башладык инде. Утырткан сайын теге моторларына утырткан сайын күңел үсә дигәндәй үзенә күрә бер рәхәтлек тоясың инде. Бакча эшләре, чәчәк утырту, үсентеләр тәрбияләү, гөлләр үстерү хатын-кыз эше кебек тоелса да, Альберт абый буларны бик күп хуҗабикәләрдән яхшырак та эшли шикелле. Рәхәт булмаса эшләп торган бит. Үзеңә күңелгә ятып менә иртән чыгып битәм мин. Әле менә иртән чыгып киткәнем сәгать 8-дә. Яңа кирдем менә бакчадан. Я чүбен утырсаң, я шунда пирсахы бит итәсең. Күбрәк, мин күбрәк чәчәк утыртам. Альберт абый болта остасы да. Йорттагы бүтән җиһазларны диярлек ул үз кулы белән ясаган. Агач эшләрен 90-нчы елда башладым инде. Ана шул әйткәнчә шкафтан башлаган идем, аннан двухспальный койка ясадым инде, компьютер өстәле, аннан соң мондый өстәлләр дә бар әле күрәсе тагын. Альберт абый тормыш иптәше Фруза белән 15 ел инде яшел чәчелек һәм чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнә. Бик күп төрдәге чәчәкләрнең телен аңлап эшлиләр алар. Февраль ayından уже башлана. Вот, аннан инде шынлап томыр җибәреп менә шулай ныклап үскәчтен теплица утыртабыз инде. Аннан инде үзебезгә дигән үзебезгә калган сатабыз инде. Инде һәр җылны ташларым димен ташап булмый, Фруза апа утырттыңмы әле, кәбестә утырттыңмы, кыярың утырттыңмы, помидорлар чәчтеңме әле дигәч, чәчтем димен инде, чәчәм, үстерәм. Шакировларның яшелчә һәм чәчәк үсентеләре аерым-аерым савытларда үсеп утыра. Грунтның температурасын күтәрү өчен Шакировлар җылы түтәлләр ясарга киңәш итә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.